Кызык нәрсә. Оғаш бит бу. Оғашка да заманча технологиялар сыйдырганнар һәм үткән белән бүгенгене бәйләгәннәр. Ассаламу алейкум. Исәнмесез? Без дә бу тапшыруыбызда нәкъ шуны эшләргә, үткән заман белән хәзерге заманны тоташтырырга, чагыштырырга телибез дә инде. Бүген без китаплар һәм татарлар дигән теманы өйрәнербез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Революциягә кадәр чыккан Кояш газетасы бик кызыклы хәбәр язган. Нижгар ягында бер туйдан соң яшьләр туйдан җыелган акчаны яңа ачылган китапханәгә китаплар алу өчен бүләк итә. 1906 елның 15 гыйнварында шәһәр җәмәгать китапханәсенең мөселманнар өчен филиал бүлеге Көтөпханә-и Исламия ачыла. Китапханә ачылган көннән башлап 1923 елга кадәр аның мөдире булып күренекле җәмәгать эшлеклесе, педагог һәм журналист Әхмәт Хади Максуди тора. Мөгаллим Сәни китабы. Ул әле 1917 елга кадәр 30 тапкыр басылган һәм гомуми тиражы 1 миллионнан артып киткән китап. Кешеләр бүген дә шул китапны кулланып Коръән укырга өйрәнәләр. Бүгенге көндә китапханәләр күп. Шуңа күрә кешеләрнең китапханәдән исләре китми. Кояш чыкса, табигать яңара, китап укысаң, күңел агара ди халык мәкале. Элек-электән татар халкы китап укырга яраткан. Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәгә йөрүчеләр арасында да татарча китап укырга яратучылар җитәрлек. Алар арасында төрле буын вәкилләре бар. Олылар да, урта буын вәкилләре дә, яшьләр дә яратып укый китапны. Контроль бите, берсе беткән, тулысынча менә икенчесен ябыштырдык. Бүгенге көндә татар китаплары күп укыла. Аның дәлиле булып, менә шушындый дәфтәребез тора. Бу Шират дәфтәре дип атала. Китапханәбездә күп укылучы китапларга Шират менә шушы дәфтәрдә алып барыла. Биредә безнең инде дини китаплар урын алган. Ислам дине буенча әдәбият менә шу киштәдән табырга мөмкин. Юк, дини китапларны сирәк сорыйлар. Коръәнне сорыйлар бездә, Коръәнне без берәү генә бар кулга бирмибез аны өйгә. Совет чорында дини китаплар тыелган вакытта Казан мөселманнары ябылмаган бердән-бер мәчеткә Мәрҗани мәчетенә килгәннәр һәм шунда гына Аллаһ турында, пәйгамбәр турында китап укый алганнар. Шулай хәзер китап бик кадерле нәрсә түгел инде. Элек китап тотып, фотосурәткә төшергә бик яратканнар. Ядегәр авылыннан Сиражетдин хәзрәтнең кызы Өммегөлсем сөйләве буенча, аның апасы Мәкәскә базарыннан Габдулла Тукайның яңа бер китабын сатып алып кайткан. Өммегөлсем шул китапны бик ошатып, үземә дә булсын дип, бер калын дәфтәргә тулысынча күчереп бетергән. Сезгә ничектер, мине элекке кешеләрнең тырышлыгы, эш сөюләре бик сокландыра. Кулдан китап күчер инде. Балалар, сезнең Габдулла Тукайның турында ишеткәнегез бармы? Хәзерге укучылар кулдан китап күчереп утырмый инде. Әмма безгә балаларның татар китапларына мөнәсәбәтләрен сораштырырга рөхсәт иттеләр. Нинди әсәрләрне
Мин китаплар укырга яратам. Татар китаплары бик кирәк. Мин татар китапларны укыйм. Анда күп әкиятләр бар, шигырьләр. Мин татар мультикларын карыйм. Мин татарча китапларны яратам укырга. Мин Габдулла Тукайның Шүрәле китабын укый башладым. Ул бик кызык. Мин Абдулла Алишның Койрыклар китабын укыдым. Ул миңа бик ошады. Я не читаю книжки ни на русском и ни на татарском, потому что у меня всегда все время тренировки по боксу. Хәзер бөтен кеше китаплар укымый, компьютер уенда уйныйлар. Анда графика бик әйбәт. Бөтен кеше залипа итеп утыралар. Китаплар укырга кирәк. Укыган кеше акыллы була. Минем әнием татар теле укытучысы. Без гаилә белән бик яратабыз укырга. Хәзер миңа әни бу китапны укырга бирде. Миңа бу китап бик ошый. Соңга калма дигән китап. Минем китапларымны укыйлар дип әйтер идем, чөнки китапларымны сатып алучылары да үземнең шәкертләрем, алар үзләренә дә, туганнарына да өлеш тараталар аны, һәм инде бу китаплар Татарстанда гына түгел, Россиядә таралды, һәм Америкаларга да барып җитте. 3000 тираж белән басылган иде, 500ләп кенә китап калып бара. Китап яратуга килгәндә, менә яшьләр, балалар укымый дип әйтәбез. Монсы да гаиләдән килә. Гаиләдә ничек телне саклау гаиләдә килсә, балаларга китап укырга яратуны да ата-аналар сеңдерәләр дип әйтәм. Хәзерге татар әдәбиятының киләчәге бар дип уйлыйм. Чөнки китаплар чыга, язучылар бар безнең күп. Монда әлбәттә тора китапны ничек итеп, сюжетны ничек итеп корырга, әгәр дә кешене кызыксындыра торган, яшьләрне кызыксындыра торган тема икән, әдәбият икән, аны яшьләр дә, өлкәннәр дә яратып укый. Ә менә минем бу соңгы чыккан китабым Тырнагы дигән детектив романнарында инде алар китапханәләргә таратылдылар, һәм инде моны укучылар бар, үзләренең фикерләрен җиткерүчеләр бар, һәм шактый миңа үземә килеп әйтәләр, кичәләрдә инде иҗади киләчәк кичәләр булды бит инде, аларда инде үзләренең фикерләрен белдерәләр, күбесе уңай фикер белдерә инде. Петр Первыйның туграсы. Монда Петр Әүвәл бин Алексей Падишах Руси дип язылган. Татар телендә иң беренче басма китап шул патша чорында 1722 елда барлыкка килгән. Шуңа күрә 2022 елда татар басма китабының 300 еллыгы узачак. Петр патша манифесты. Татар телендә беренче басма китап. Ул фарсы сугышы сәбәпле 1722 елда дөньяга килә. Бу очраклы түгел, чөнки көнчыгыш белән көнбатыш халыклары үзара аралашу өчен татар телен кулланган. Ә инде 1787 елда Екатерина әмере белән Санкт-Петербург шәһәрендә беренче тапкыр Коръән басыла. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم Qur'an deyip biz Müslümanlar Muhammed peygamberge ana Allah'ın salavatı hem selamı bulsun Allah Teala tarafından Cebrail ferişte aşağı indirilgen Allah'ın sözlerin tanıyız. Yani Kur'an kitabı deyip eytəbiz, anın bilen Muhammed peygamber kildi deyip eytəbiz, lakin anın iştəligi,
Коръәннең сүзләре ул Пәйгамбәребез Мухаммадның саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләре түгел. Ул аның күңелендә, аның акылында барлыкка килгән сүзләр дә түгел. Әгәр дә башка китапларга карасак, язучылар, шагыйрьләр, аларның шушы фикерләр, китапның сүзләре күңелләрендә илһам белән барлыкка киләләр. Әмма ләкин Коръән китабы Мухаммад пәйгамбәргә тыштан килде. Аның сүзләрен алып килде Җибраил фәрештә. Һәм ул сүзләрне тапшыручы, ул сүзләрне әйтүче Аллаһ Тәала үзе булды. Безне бар кылган, безне юктан бу дөньяга китергән безнең Раббыбыз, Хуҗабыз һәм тәрбиячебез. Бу хәрефләрдә, бу сызыкларда ни кадәр язмышлар күреп була. Кайгылы да, шатлыклы да, рухны күтәрә торганнары да, барсы да бар. Бу бик дулкынландыргыч һәм чыннан да гаҗәеп матур. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.